Барча мактау-данлаулар, барча безнең хөрмәтләүләребез, барча безнең түбәнчелекләребез галәмнәрне юктан бар кылып, аларны тәрбияләп торучы Аллаһы Тәгаләгә генә тиешле. Без Аны гына мактыйбыз, Аннан гына ярдәм сорыйбыз, Аннан гына ярлыкауны ялварабыз. Нәфселәребезнең бозыклыгыннан, гамәлләребезнең начарыннан без Аңа сыенабыз. Кемне Аллаһ Раббыбыз Үзенең киң рәхмәте белән туры юлга күндерсә, аны һичкем адаштырмас. Кемне Аллаһ Тәгалә Үзенең гаделлеге белән адаштырса, аны һичкем туры юлга күндермәс. Шаһитлек бирәм, чынлыкта Аллаһтан башка илаһ юк, ялгыз Ул, Аның тиңдәше юк, һәм шаһитлек бирәм Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләм Аллаһ Тәгаләнең колы һәм илчесе икәнлегенә. Аңа, аның әһле бәйте, сәхабәләргә, табигыйннәргә һәм туры юлдан баручы барча мөэмин-мөселманнарга Аллаһы Тәгаләнең сәламе, рәхмәте вә бәрәкәтләре булса иде. Исламда балалар бәлигатькә ирешкәнче аталарын югалтса, ятим саналалар. Һәм шуңа өстәп инде Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вәсәлләмнең бер хәдисендә әйтелә, Бәлигатькә ирешкәч, бала ятим саналмый, дип. Менә шушы исламга кадәр булган җәмгыятьтә, җәһилият чорында аерылышу бик җиңел булган, бетмәс-төкәнмәс сугышлар булган, кавым ара сугышлар булган, кабилә ара сугышлар булган. Һәм шул сәбәпле ятимнәрнең саны бик күп булган. Һәм инде менә шушы җәһил җәмгыятьтә ятимнәрне яратмый торган булганнар. Аларның яклаучысы булмагач, саклаучысы булмагач, аларны күрә алмый торган булганнар. Һәм инде мыскыл иткәннәр, атасы юк дип инде төрледән-төрле кушаматлар кушканнар. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм үзенең сәхабәләрен, радыяллаһу анһум әҗмәгыйн, менә шуларны беренче һиҗрәтләргә җибәргәч, менә шул Эфиопия якларына беренче ике һиҗрәт була бит инде. Шунда Нәҗҗаши белән сөйләшкәндә, Җәгъфәр ибн Әби Талиб шушы җаһилият чоры җәмгыятьне тасвирлап болай дип әйтә, Һәм безнең, ди, көчлеләребез зәгыйфьләребезне кысрыклый иде, ди. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм шушы рисаләсен алып килгәч тә, шушы бөек вазыйфаны үти башлагач та, ул шушы электән җаһилият чорында булган шушындый Золымнарны инде бетерү өстендә эшләде, җәмгыятьне тәрбияләде. Расулуллаһ саллаллаһу галәйһи вә сәлләм үзе дә ятим иде ул һәм ятимлекнең нәрсә икәнлеген тулысынча белә иде. Һәм Аллаһ Раббыбыз инде аңа Үзенең аятьләрен иңдерә, Аллаһ Раббыбыз сорау бирә, Әләм яҗидекә ятимән фәәвә дия. Әллә Раббың сине ятим хәлендә табып, тәрбия урынын насыйп итмәдеме? Ягъни атасы белән бертуган кардәше Әбү Талиб тәрбияләп үстерде дип аңлаталар тәфсир галимнәре. Һәм инде Аллаһ Раббыбыз әйтә, Фәәммәл ятимә фәлә тәкъһар ди. Башта үзең ятим булгач, ятимгә золым итмә, атма, сукма, бәлки хөрмәтлә, ди. Һәм Аллаһ Раббыбыз безгә Ниса сүрәсенең унынчы аятендә шушы ятим малын инде золым белән алырга ярамаганлыгын инде әйтә, искәртеп үтә. Һәм кем дә кем менә шушы ятим малына кызыгып, ятим малын золым белән ашый, ул җәһәннәмгә керәчәген безгә Раббыбыз әйтә. Раббыбыз безгә шушы гөнаһны тасвирлап әйтә, Иннәлләзинә яъкулүнә әмваләл ятамә зулмән иннәмә яъкулүнә фи бутунихим нарау вә сәясләүнә сәгыйра, ди. Золым юлы белән ятимнәр малын ашаган кешеләр ахирәттә, әлбәттә, карыннарына утны ашарлар һәм бик тиз җәһәннәм утына керерләр, ди. Һәм шушы аятьтән соң Шушы аятьләр иңгәннән соң, сәхабәләр менә шушы аятькә туры килмәс өчен, кыямәт көнендә җәһәннәмгә кермәс өчен, инде ятимнәрне читләп үтә башладылар, кача башладылар, алар белән инде мөгамәлә кылмаска тырыштылар. Һәм инде Раббыбыз тагын бер аять иңдерә, монысы инде Бәкара сүрәсе 220 нче аять, Раббыбыз әйтә, Вә йәсьәлүнәкә анил ятамә, Кул ислахун ләһум хайрун вә ин тухалитухум фә ихванукум, валлаһу я'ләмул муфсидә минәл муслихи, вәләү шәә Аллаһу ләәгънәтәкүм, инналлаһә газизун хәким, ди. Янә синнән сорыйлар ятимнәр хакында. Аларга барча эшләрен ислах кылу, юлга салу алар өчен хәерле дип әйт. Әгәр ятимнәрне үз гаиләләрегезгә кушсагыз, алар сезнең кардәшләрегездер. Аллаһ белер ятимнәр эшен юлга салучыдан, хыянәт итеп ятимнәр эшен бозучыны. Аллаһ Раббыбыз әйтә бит инде монда, муслих, ислах кылучы, яхшылык кылучы бәндәне муфсид, ягъни начарлык кылучыдан аерганлыгын әйтә Аллаһ Раббыбыз, ягъни ниятләрне белгәнен әйтә. Әгәр Аллаһы Тәгалә теләсә иде, Әлбәттә, сезне авыр мәшәкатькә салыр иде. Ләкин ятимнәрне җиңел юл белән тәрбия кылырга рөхсәт бирде. Шиксез, Аллаһ Тәгалә барча эштә җиңүче һәм хикмәт белән эш кылучы, ди. Шушы аятьләр белән инде Аллаһ Раббыбыз аңлатты, шушы ятим малына кызыкмыйча, бәлки аларга инде үзенең мәрхәмәтен күрсәтеп, аларны тәрбияләп, алар үз гаиләләренә кушучы бәндәләрнең инде әҗер-савапка ия булуын әйтте һәм инде Аллаһ Тәгалә аңлатты, һәрбер бәндәнең шушы нинди ният белән эшкә алынганын үзенең белеп торганлыгын. Һәм инде шушы хәлдән соң инде киредән сәхабәләр теге ятимнәрдән куркмыйча баш куркмый башладылар, аларны читләп үтми башладылар. Бер хәдисендә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Мөселманның иң яхшы өе, ятимнәргә күркәм мөгамәләдә булганы, мөселманнарның иң начар өе, ятимнәргә начар мөгамәләдә булганы, ди. Бу хәдис Ибн Мәҗәдә китерелә. Шулай ук Аллаһ илчесе саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Әгәр берәрсе өч ятимне тәрбияләсә, шуңа тоткан малын рөхсәт ителгән юл белән тапса, аңа көннәр буе ураза тоткан, иртәле-кичле Аллаһ юлында аның өчен көрәшкән кешенең әҗере язылачак, ди. Мондый кеше белән без җәннәттә бу ике бармак кебек кардәшләр булырбыз, ди һәм менә шушы ике бармагын күрсәтә, имән бармагы белән шушы урта бармагын күрсәтә. Менә монда инде шушы Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм табылган малның да хәләл булуын инде ассызыклап әйтә. Шушы ятимне караганда, аны гаиләңә кушканда, шушыларга тотынган акчаларның хәләл булуын шарт итеп куя, үзе белән җәннәттә бергә булуның. Ягъни кем дә кем менә шушы изгелекне ихластан хәләл юл белән эшләсә, Расулуллаһ саллаллаһу галәйһи ва сәлләм белән дә җәннәттә бергә булыр, иншаАллаһ. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм үзенең сәхабәләренең, шәһид булып киткән сәхабәләренең гаиләләрен дә кайгырта иде. Мисал өчен, Бәшир ибн Акраба сөйләгән, Атам Ухуд сугышында шәһид булгач, мин Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм янына елый-елый килдем, ди. Һәм ул минем яшьләремне күреп, Нигә елыйсың? Елама, минем синең атаң булу, Гайшә синең анаң булу сине тынычландырмыймыни? ди. Һәм мин аңа, Ата-анаң синең өчен фида булсын, әй Аллаһ илчесе, саллаллаһу галәйһи ва сәлләм, дип әйттем, ди. Һәм Пәйгамбәребез, саллаллаһу галәйһи ва сәлләм, шушы хәл, шушы сүзләрне әйткәч, минем башымнан сыйпады, ди. Хәзер инде мин картайдым, минем чәчләремә чал керде, ди. Ләкин Пәйгамбәребез, саллаллаһу галәйһи ва сәлләм, сыйпаган җир, ул һаман да кара булып тора, ди. Ягъни шул җиренә чал кермәгән шушы Бәшир ибн Акрабаның. Ум Хариса дигән бер хатынның улы Бәдер сугышында үлә һәм ул Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм янына килә һәм әйтә, Әй Аллаһ илчесе саллаллаһу галәйһи ва сәлләм, әгәр дә минем улым, ди, җәннәткә керсә, мин сабыр итәчәкмен, Аллаһ Тәгаләдән шушы савапны өмет итәчәкмен, ди. Мәгәр ул җәһәннәмгә керсә, мин бертуктаусыз елармын, ди. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Әй Ум Хариса, җәннәттә бик күп баскычлар һәм урыннар бар. Синең улың Фирдәүсел Әгъләгә эләкте, ди. Ягъни Фирдәүс җәннәте һәм Әгълә иң бөек урыны шушы Фирдәүс җәннәтләренә эләкте улың, ди. Һәм менә шушылай итеп Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм Ум Харисаны тынычландырды. Аннан соң инде Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең абыйсы Хәмзә ибн Габделмутталиб радыяллаһу ганһу, ул Ухуд сугышында бик шушындый хыянәтчеләр тарафыннан дип әйтик инде, үтерелә һәм аның балалары кала. Менә шуның кечкенә генә кызы Умама радыяллаһу ганһа була. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм шушы Умаманы үзенең Икенче бер энесе Җәгъфәр ибн Әби Талибка тәрбиягә бирә. Җәгъфәр аны инде тәрбияләп үстерә. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи, бу инде, билгеле инде, Җәгъфәр тәрбияләп үстерә дию инде ни, чөнки Җәгъфәр Ухуд сугышыннан соң Хәйбәр алынган, алынгач кына кайта бит инде, менә шушы арада, кыска гына ара эчендә инде вәлие булып кала. Һәм инде шушы кыз җитлеккәч, балигатькә ирешкәч, икенче бер сәхабәнең малае, Әбу Сәләмәнең малае Сәләмә белән никахландыра Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм шушы кызны. Аннан соң менә шушы Җәгъфәр турында сүз әйтелде бит инде. Җәгъфәр радыяллаһу анһу ул Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең ике туган энесе була инде һәм Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмгә бик, бик нык охшаган кеше була, кыяфәте белән дә, үзенең холкы белән дә. Җәгъфәр радыяллаһу анһу Муътә сугышында инде үтерелә һәм Расулуллаһ саллаллаһу галәйһи ва сәлләмгә шушы хәбәр килеп ирешкәч, ул инде аның гаиләсенә китеп бара. Җәгъфәрнең өч улы булган дип әйтәләр. Һәм Әсма, бу инде Җәгъфәрнең хатыны, аннан китерелә. Аллаһ илчесе саллаллаһу галәйһи ва сәлләм безгә кайгылы хәлдә килде. Минем күңелемә курку керде. Ләкин мин Җәгъфәр турында теләмәгән әйбер ишетермен дип куркып, бер әйбер дә сорамадым. Аллаһ илчесе саллаллаһу галәйһи вә сәлләм сәлам бирде һәм минем яныма Җәгъфәрнең балаларын алып кил әле, ди. Җәгъфәрнең хатыны инде үз Әсма, радияллаһу ганһа, шушы ирнең кайтуына әзерләнгән була, дип тасвирлыйлар менә шу вакыйганы. Ул инде камыр куйган, балаларын юган, яхшы киемнәр кигергән, исле майлар сөрткән, әтиләренең кайтуына әзерләп тора балаларны. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм килә һәм аның кыяфәте шундый кайгылы була. Әсма радыяллаһу ганһа шушы Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм үзенең балаларын инде чакыргач, шушы балалар Расулуллаһ саллаллаһу галәйһи вә сәлләмне күреп, инде чабыша-чабыша аның кырына йөгереп киләләр. Ярыша-ярыша аның кырына йөгереп киләләр. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм шушы балаларны кочаклап ала, аларны исни, аларны үбә һәм инде аның күзеннән яшьләр тама башлый. Һәм Әсма әйтә, Мин, ата-анам сиңа фида булсын, нәрсә сине елата? Әллә Җәгъфәр һәм аның дуслары турында берәр хәбәр ирештеме сиңа? ди. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте, ди, Әйе, алар бүген шәһид булдылар, ди. Шул вакыт сабый балалар әниләренең елаганын ишеткәч, урыннарында катып калдылар, ди. Һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу галәйһи вә сәлләм үзенең күз яшьләрен сөртә-сөртә, Әй Аллаһ, Җәгъфәрне балалары өчен алыштыр, әй Аллаһ, Җәгъфәрне гаиләсе өчен алыштыр, диде. Һәм инде киләчәктә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм шушы гаиләне инде үзенең игътибарыннан мәхрүм калдырмады, ул аларны һәрвакыт инде карап торды. Мисал өчен, шушы Җәгъфәрнең улы Габдулла ибн Җәгъфәр сөйләгән, Бервакыт без, ди, Габбасның балалары, Габбас бит инде шулай ук абыйлары була инде, Габбасның балалары Усама һәм Гобәйдулла белән урамда йөргәндә, көтмәгәндә пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм килеп чыкты, үзенең хайванына атланып, ди. Һәм миңа күрсәтеп, малайларга, Аны минем янга күтәрегез әле, диде. Һәм аны мине күтәрештеләр. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм мине үзенең алдына утыртты, ди. Соңыннан Усамага күрсәтте, Монысын да күтәрегез, ди. Һәм аны да күтәрделәр һәм ул Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең артына утырды, ди. Һәм Усаманы, Гобәйдулланы Габбас инде абыйлары ныграк ярата иде, ди. Гобәйдулланы Усамага карата, ди. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм Усаманы үзенең артына утыртты, ди. Соңыннан ул минем баштан сыйпады һәм, Әй Аллаһ, үзең Җәгъфәр балаларының вәлие, үзең Җәгъфәр балаларының хуҗасы булсаң иде, дип дога кылды, ди. Һәм шулай ук Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм менә шушы Габдулла ибн Җәгъфәрне бервакыт инде базарда әйбер сатып торганын күрә һәм инде аның өчен дога кылып китә, Әй Аллаһ, аның, шушы сабыйның сәүдәсен бәрәкәтле итсәң иде, дип. Менә бу бәләкәй генә кыйссалардан, бәләкәй генә хәдисләрдән без күрәбез, менә шушы мөселман җәмгыятендә ятимнәргә карата йомшак булырга кирәклеген. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм инде күңелнең йомшарганының бер сәбәбе итеп күрсәтә шушы ул ятимнең башын сыйпау, ди. Һәм инде шушы ятимнәргә теге тәэмин иткәндә дә әйбер хәләл ризык белән, хәләл акча, мал белән тәэмин итәргә кирәклеген Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм күрсәтеп калдырды. Һәм менә шушы ятим гаиләләренә булышучыларга Расулуллаһ саллаллаһу галәйһи ва сәлләм инде аңлатып калдырды, алар Кыямәт көнендә, иншаллаһ, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм белән бергә булырлар, әгәр дә алар шушы бөтен әйберләрне ихластан эшләгән булсалар, дип. Инде Аллаһ Раббыбыз һәрбарчаларыбызга да ныклы иман, тәүфыйк, һидаять, истикамәтләрен насыйп әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз һәрбарчаларыбызның да ахыр урыннарыбызны җәннәтләрдә кылса иде. Һәм инде иң зур нигъмәт, Раббыбызны күрү нигъмәтен һәрбарчаларыбызга да насыйп итсә иде. Ва акулу каули һаза ва астагфируллаһа ли ва ләкум ва лисаири җәмәгатил муслимин иннәһу һувәл.